Hürmetli millettaşlar, hayırlı günler, izgi tilekler sizge. Men Mars Jamali Ulu Gayitov, İktisat Fenleri kandidatı, Tataristan'ın atqazangan iktisatçısı, fen hem texnika ülkesinde Tataristan'ın devlet premiyesi laureatı dotsent. Үткен тапшыруда мен Шагыйра Гүлшат Зайнашева турында хатирәләр белән уртаклаштым. Шул хатирәләрне дәвам итәбез. Гөлшат Кыйсам кызы Зайнашева 1928 елның 13 январында Шаллы кантоны Иске Тиләнче авылында 3-нче бала булып дөньяга килә. Bu avul Şallı Sarman yolunun 32. şakırımında Tilençi yılgası boyunda urnaşkan Tatar avulu. O vakitte bu avulda 366 kişi yaşagan. Gülşat Zaynaşeva'nın әтисе Хисам абый бик булдыклы крестьян, usta гармунчы, қолыннан bütün эш килә, шигырьләр ярата, шигырь укырга ярата, башка кешеләр белән сөйләшкәндә шигъри юллар белән әңгәмәсен дәвам итә. Әнисе Әнвәр апа моңланып, җырлап, bütün эшне шулай эшли һәм шушы әтисе, әнисенең гадәтләре кечкенә Гөлшатка да күчкән күрәмсең. 1930 елда Хисам абыйны сөргенгә озатканнан соң 4 балалы гаиләне йортларыннан куып чыгара НКВД. Алар кечкенә генә мунчада яши башлыйлар. Яшәү өчен кирем юк, колхоз хезмәт хакы түләми. Шуңа күрә Әнвәр апа кечкенә Гөлшатны, 2 яшьтәге Гөлшатны Хисам абыйның бер туган апасы Махнуй апага Минзәлә Язы Югары Тәкермән авылына асрамага бирергә мәҗбүр була. Махнуй апа ның баласы булмый. Ул аның ире Хөрмәкәй дигән эш сөймәүче ире эчүгә сабыша һәм Гөлшатның мәктәптә укыган вакытта тавыш чыгарып аңа дәрес хәзерләргә комачаулый. Гөлшат шулай булса да моны әти-әнисенең назын татымаган ятим бала булып чыга һәм ятимлекнең bütün кыенлыкларын үз башыннан үткәрә, әмма ул белемгә омтыла. Башта Югары Тәкермән авылында башлангыч мәктәптә бик яхшы билгеләргә укый. Аннан соң күрше Хуҗамәт авылы мәктәбенә 7 еллык мәктәпкә җәяү җөреп белем ала. Бик яхшы укый, яхшы билгеләргә укый. Мәктәпне тәмамлагач ул Минзәлә педагогика училищесына укырга керә. Әтисе Хисам абый хәбәрсез югала. Гаилә аның кайтуын менә кайтыр дип көтеп, юксынып, сагынып
көтіп торалар. Әмма Хисам абый инде бу 35 елда кулга алып, яңадан Салавкига җибәргәннән соң хәбәрсез югала. Шунда һәлак була. Бу лагерь, Салавкидагы лагерь, Слон дип атала. Слон, әгәр дә аны русча әйтсәк, Соловецкие лагеря особого назначения дип исеме шундый була. Анда бик күп кеше һәлак була. 10 меңнәрчә кеше һәлак була. Әмма шул лагерьнең җитәкчеләре һәлак булганнарның гаиләләренә бер хәбәр дә җибәрмиләр, яшерәләр. Хәтта һәлак булган кешеләрнең, тоткыннарның җәсәтләрен дә, гәүдәләрен дә тиешенчә җирләргә рөхсәт итмиләр. Хисам абыйның нахак сөргөнгә җибәрелүе, баруы турында, нахак хөкем ителүе турында 1989 елда реабилитация белешмәсе алды Гөлшат апа. Ул прокуратурага мөрәҗәгать иткән һәм Татарстан прокуроры Әмиров имзасы белән белешмә алды. Анда бер гаепсез, Хисам абыйның бер гаепсез сөргөнгә җибәрелүе турында әйтелгән. 1935 елда Хисам абыйны икенче тапкыр кулга алып сөргөнгә җибәргәч, 5нче бала туа. Аңа кыз бала туа, аңа Фатыйма исеме бирәләр. 5 бала атасын үтергән өчен Совет хөкүмәте бу гаиләгә, Гөлшат апага 8000 сум акча бирә. Бу акчаны Гөлшат апа туганнарына өләшә, үзенә бер тәңкәсен дә алмый. Менә гаҗәп инде кешенең язмышы, тормышы, гомере 8000 тора икән Совет дәүләтендә. Гөлшат мәктәпне уңышлы тәмамлагач, 7 еллык мәктәпне Минзәләгә, педучилищега укырга керә. Анда бик әйбәт укый, тоже бик актив студентка була. Үзешчән сәнгать концертларында катнаша, шигырьләр яза. Ул шигырьләр анда Дивар гәзитендә чыга, язылып чыга һәм район матбугатында, район гәзитесендә басылып чыга. Ләкин Гөлшатка һәм берничә кызга район үзәге Минзәләнең янгын сөндерүчеләр каланчасы астында бер кичкенә бүлмәдә яшәргә туры килә. Аларга әйбәт тулай торак бирмиләр. Җәй көне әле ярый инде, җылы вакытта ул ягылмый торган, җылынмый торган бүлмә була. Кыш көне салкыннар башлангач, түзә алмыйча, салкынга түзә алмаучы яши башлагач, Гөлшат кирпич кисәкләрен җыеп алып кайтып, кичкенә генә голландка дигән теге кичкенә мич чыгарып куя. Кызлар
бик шатланалар инде бүлмә җылына. Алар аны бик кызык итеп төзегән Гөлшат. Торбасы тәрәзәдән чыгып, төтене тәрәзәдән чыгып тора. Югарыда янгын сөндерүчеләр утыра. Алар бу төтенне күреп, бу бүлмәгә килеп керәләр, шаккаталар. Бер янгын сөндерүче шикләнеп, начальник күрсә, начальник белсә безгә нәрсә була дип, мичне сүтмәкче була. Икенче янгын сөндерүче абзый әйтә: "Кара әле, нинди мич чыгарганнар бит. Тимә, яшәсеннәр, балалар бит булар" дип, ул мичне калдыра. Менә шундый әле шәфкатьле, әйбәт кешеләр дә бар бит инде. НКВД Гөлшат Зәйнәшеваны һаман күзәтеп тора. Әйбәт укыса да, аның бүтән документларын җыеп ала. 2011 елда ул күллият, хәзер күллият дип атала инде, күллият директоры. Шунда музейга Гөлшат Зәйнәшева турында экспонатлар куярга ниятләгәч, Гөлшат Зәйнәшева турында бер документны да тапмады. Ну, ярар, училищены яхшы гына тәмамлап, Гөлшат Зәйнәшева аннан соң Казанга килеп, педагогика институтына, татар теле һәм әдәбияты бүлегенә, факультетына укырга керә. НКВД һаман аны күзәтеп тора. Менә 1937 елда Палач Сталинның указы чыга. Анда ул халык дошманы балаларын социаль куркыныч балалар дип атап, 15 яшьтән өлкәнрәк булганнарын кулга алып, махсус лагерьларга җибәрү, имеш хезмәт белән тәрбияләү дигән исем тагалар. Лагерь трудового воспитания дип, кечерәк балаларны бер туганнарыннан айырып, балалар йортларына җибәрәләр. Шундый мәрхәмәтсез, шундый бик явыз указы була Сталинның. Журналист Шуев Сталинның уң кулы булган Вячеслав Молотовтан әңгәмә вакытында сорау бирә. Менә ни өчен кулга алынган кешеләрнең, репрессиягә эләккән кешеләрнең хатыннары һәм балалары шулай ук кыерсытылып кулга алына дип сорау бирә. Молотов ул Сталин үлгәннән соң әле озак яши, 86 елда гына вафат була, 96 яшендә вафат була. Молотов әйтә: алар изоляцияләнергә тиешләр иде, чөнки халык арасында сөйләнеп жүреп, төрле шикаятләр килергә мөмкин иде. Шуңа күрә аларның хатыннары да, балалары да кулга алынып хөкем ителде дип җавап бирә. Хәзер педагогика институтында Гөлшат
шулай ук бик әйбәт укый, бик актив студентка була, комсомолка, сәхнәдә һәр вакыт җырлап, шигырьләр сөйләп, аны студентлар шагыйрә дип атыйлар, җырчы дип атыйлар. Яхшы, бик яхшы укучы булганлыктан аңа Габдулла Тукай исемендәге стипендия бирәләр, әмма тулай торак бирмиләр. Тулай торакны ни өчен бирмиләр? Аның гаиләсеннән бер кеше дә сугышта катнашмаган. Шул турда ул үзенең көндәлегендә яза. Менә шундый хәл, менә тулай торак бирмәделәр дип яза. Бер шамчы студентка Гөлшаттан рөхсәт алмыйча аның көндәлеген укый да институтның комсомол җитәкчесенә барып әләкли. Шуннан соң Гөлшатны комсомол җыелышында бик каты тәнкыйть итеп тикшерәләр. Гөлшат апа үзенең истәлегендә яза. Шул көндәлек аркасында мине җыелышта тәнкыйть итеп кенә калмадылар, кыйнадылар дип яза. Һәм мин инде кабат көндәлек язмаска дип ант иттем ди. Аны ни өчен, ничек гаеплиләр? Менә Коммунистлар партиясе җитәкчелегендә илебез коммунизм төзи, совет студентларының тормышын начар итеп күрсәтеп язган Гөлшат. Имеш, без начар яшибез. Вот шулай итеп Гөлшатны бик нык тәнкыйть итәләр җыелышта. НКВД һаман Гөлшат артыннан күзәтеп йөри. Бер вакыт институт директоры Юсуф Туйышев Гөлшатны кабинетына чакырып, тетрәндергеч хәбәр әйтә. Гөлшат, мин сезне институттан чыгарырга мәҗбүр, НКВД таләп итә ди. Гөлшатны нәрсәдә гаепли НКВД? Ул халык дошманы кызы, институтка кергәндә аны яшереп кергән. Эш нәрсәдә? Һаман да шул жәлләт палач Сталинның указы була. Халык дошманы балаларын югары уку йортларына алмаска. Гөлшат бик нык бу хәбәрне бик авыр кичерә. Шулай да югалып калмый, тиз генә Казандагы театр училищесына барып керә укырга. Шунда бераз укыганнан соң директор Туйышев аны эзләтеп табып, чакырып китереп, укуын дәвам итәргә мөмкинлек бирә. Менә Туйышев, Юсуф Туйышев бит НКВДдан курыкмыйча, бик миһербанлы кеше була. Гөлшатка укырга мөмкинлек тудыра. Гөлшат инде 49-нчы елда бу институтны бик уңышлы тәмамлап чыга. Анда укыган вакытта ул институтның җыр ансамблендә, студентларның җыр ансамблендә катнашып йөри, җырлап. Һәм бу ансамбльгә репетиция үткәрергә композитор Александр Ключеров килә. Александр Ключеров шаккаттыра студентларны. Рус кешесе татар телендә акцентсыз, шундый матур итеп әдәби телдә
татар телендә сөйләшә студентлар белән. Бик гаҗәп хәл инде ул. Александр Ключеров татар җырларын, фольклорны өйрәнүче, бик күп моңлы татар җырлары, музыка язган композитор. Репетиция тамамлангач, ул кызлардан сораштыра. Менә сез районнан килгән, авылдан килгән кызлар, шундагы халык җырларын нинди җырлар беләсез? Миңа шуны җырлап күрсәтегез әле. Гөлшат Зәйнашева Минзәлә ягында җырлана торган ике халык җырын җырлап күрсәтә. Ключеровка бу бик ошый. Ул Гөлшатны үзенең эш кабинетына иртәгә килергә чакыра. Кремльдә аның кабинеты була, ул фольклор кабинеты, шул фольклорны өйрәнә торган композитор була. Анда Гөлшат бара икенче көнне һәм шул җырлаган җырларын аның Александр Ключеров магнитофонга яздырып ала. Менә шушы Александр Ключеровны студентлар Ачкыч абый дип йөриләр. Ключеров булгач, Ачкыч абый дип йөриләр. Менә бу тапшыруны тәмамлыйм. Әгәр дә сезгә ошаса, күңелегезгә хуш килсә, үзегезнең фикерләрегезне язып җибәрегез. Лайк дигән төймәгә басыгыз һәм минем каналга язылыгыз. Әле тапшырулар дәвам итәчәк.